Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Тапшыруларның берсендә Татарстан Республикасы ауларының берсендә гомер кичерүче Зөлфирә исемле ханымның аянычлы язмышы хакында сөйләгән идем. Зөлфирәнең ире хатынына әйтмичә икенче хатынга әйләнә, алай гына да түгел, туганнарын чакырып никах мәҗлесе оештыра. Бу видео беркемне дә битараф калдырмады. Бүгенге көндә тапшыру 75 меңгә якын карау җыйган һәм 600-дән артык кеше комментарий калдырган. Һәрберегезгә дә зур рәхмәт. Алай гына да түгел, миңа шалтыратып Зөлфирәнең язмышы белән кызыксынасыз. Ул өйдә калганмы, аерылышканнармы дип сорыйсыз. Мин бүген Зөлфирәнең үзе белән сөйләштем. Әйдәгез сүзне аңа бирик. Исәнме, Фагилә, безнең теге тапшырудан соң инде сиңа бәлкем бик күп сораулар да киләдер. Миңа язулары буенча шулайрак аңладым. Киңәшләр бирүчеләргә бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде килеп нәрсә дiyeyim, без ир белән уртага салып барысында сөйләштек. Аерылышабыз без. Аерылыштык инде. Берсен генә әйткәндә, мин ул өйдә кала алмыйм. Анда калсам мин кирләп кенә ятачакмын дидем. Китеп эшкә урнаштым. Торырга урыным бар, эшем бар эшләргә, Аллага шөкер. Сагынмыйм да, киенмим дә. Үзенә сайлаган тормышы аның бәхетле булсыннар, бергә яшәсеннәр. Мин аларга каршы килмим, бары бәхет кенә телим. Үзе сайлап алган язмышы. Алла ярдәменнән мине ташламас. Туганнарым бар, алар ярдәм итә. Алар белән аралашам, киңәшләшәм. Туганнарыма бик зур рәхмәт. Ташламадылар. Бүгенге көндә Аллага шөкер торырга урыным бар, эшләргә эшем бар. Минем белән бар да яхшы. Алла исәнлектән айырмасын. Бар нәрсәгә тынычландым. Булай да яшәп була икән. Барыгызга да бик зур рәхмәт киңәшләрегез өчен. Зөлфирәнең ире бер уйласаң молодец булып чыккан. Хатыны таләп иткән тиешле мәхерне кулына тоттырган. Бүгенге көндә Зөлфирә дә канәгать, ире дә яңа җан сөйгәне белән тормыш башлагандыр дип уйлыйм. Зөлфирә өчен күңелем тынычланды дигәндә Казанда яшәүче Лилиядән хат килеп төшмәсенме? Аңа 30 яшь, 2 баласы бар. Иремнең хыянәт иткәнен белдем. Башка аның белән яши алмыйм. Нишләргә, балалар бик шәл дип язган ул. Аптырап утырдым да үзе дә күпне күргән радиода эшләүче, күренекле алып баручы, тәрҗемәче, нәфис сүз остасы Дилбәр ханым Фәизгә мөрәҗәгать итәргә булдым. Иремнең хыянәт иткәнен белдем. 2 балам бар. Аның белән дә тора алмыйм, балаларны да әтисез итәлмим дигән. Менә Лилиягә нишләргә икән? Беләсезме, менә нәрсә дип әйтер идем. Үз тормышымнан чыгып та әйтәм, башкалар тормышыннан да чыгып әйтәм. Әгәр дә ир-ат хыянәт итә икән, ул гомер буе хыянәт итәчәк. Калдырсаң да син аны, аның белән яшәсәң дә, ул барыбер сине мыскыл итүдерме инде, теге бузыклык дип тә әйтер идем инде мин бу очракта. Ул барыбер сиңа хыянәт итәчәк. Әгәр дә сиңа бу ошый икән, сине издерттереп, теге үзеңне мыскыл иттереп яшисең килә икән, әйме? Яшә, түз. Көннәрдән бер көнне ул кайтырга мөмкин. Менә безнең авылда бер ул гел гомер буе гүләт итте инде, әйме, гел йөрде инде хатыннар белән. Хатынын ташлап чыгып китте инде, башка хатын белән. Ул апа мискин инде нәрсә дип әйтәдер, ичмасам үлсә әйбәтрәк булыр иде. Менә ташлап чыгып китүгә караганда, үлсә җиңелрәк кичерер идең дип әйтәдер. Һәм чыгып китте бу ир. Күпмедер вакыттан соң картайгач инде кире кайтты. Ләкин алар теге бу абый үзенә аерым үй салып чыкты инде, бакча башында торадыр инде. Бу апай малае белән торды. Ну, барыбер кире кайткан дигән сүз бит инде ул, бит. Кире кайткан ул аның янына, ләкин ул апаны кабул итмәгән. Менә андый нәрсәләр котышкыч бит инде. Китсә, китсен, кире кайтмасын дип әйтәм. Гаилә кора икән башка кеше белән яшәсен. Ул кире кайтмасын. Синең теге түбәнсетеп, рәнҗетеп дип әйтер идем. Ондан соң тагын шундый история дип әйтим, шундый вакыйга. Мәсәлән, безнең күршедә
теге йорт аша гына яшиләр иде. Хәтта мин аны үзем дә беләм инде. Яшиләр, ике хатын аралашып йөриләр булар. Шуннан соң аралашып йөрделәр дә, и бер заманны минем әни белән инде бу күрше апай теге ирле хатын инде бу хатынга кергәннәр, ирсез хатынга инде. И шунда тегеләр җыунап утыралар икән инде мончада икесе. Менә шуннан соң аерылыштылар. Ул абый гомер буе әймә шул хатынын сагынып яшәде. Менә кире кайтасы килде. Мин ул абыйны әймә ул хатын, менә безнең күрше апай, теге ялгы тол хатын, аңа караганда олырак инде. Ул үлде, бу абый калды, теге апайның балалары белән сыймады инде ул аңа. Менә эт кенендә яшәде дип әйтер идем. Шуннан соң инде бик барасы килгән иде, ләкин теге хатын кабул итмәде һәм дөрес эшләде дип әйтер идем. Бу чиракта менә андый хәлләр дә бар. Менә минем ирем дә бит инде икенче хатын белән никах укытам дип әйтмәде. Ул да качып никах укыткан бит. Шуңа күрә менә бу чиракта мин аны хыянәт дип саныйм. Әгәр дә инде рөхсәт сораса, менә мин синнән канәгать түгел, башка хатын алам дип әйтсә, менә бу чиракта хыянәт дип кабул итәргә кирәк түгел дип саныйм мин. Әгәр дә дөрес аңлата алган булсам. Менә сезнең ирегез үзенең ялгышлыгын таныдымы? Сезгә кире кайтасы килдеме? Килде. Менә никах укыткан иде. Ондан соң инде ул хатын килде. Безгә бит. Шуннан мин әйттем, 3 көн бездә торасың. 3 көн бу хатын белән торасың, никах укыткансың икән. Дидем, ләкин ирем моңа риза булмады инде. Теге хатынга талаклар әйткән инде. Ул да кеше бит инде. Мин ул хатынны гаепләмим. Теге гаебе дә бар инде. Аның да бит гаиләне бозган дигән сүз бит инде. Кирәкми йөрмә дип әйтергә мөмкин бит инде. Ләкин бу чиракта ул аңа никах укыткан икән бит. Ул аны кабул итеп алган дигән сүз. Кабул итеп алган икән, җайларга тиеш, яки мине җибәрергә тиеш. Аның мине җибәрәсе килмәде. Бергә булыйк диде, аннары әнкәй килде инде, җаныкаем. Алай эшләмә инде кызым дип, мин юк дидем инде. Мин кабул итә алмыйм. Миңа хыянәт итә икән кеше, мин аны кабул итә алмыйм. Шуннан соң инде аерылыштык инде. Нигә безнең күп хатын кызларыбыз әле әйтик, күп хатынлыкны кабул итә алмый? Хәтта мөселман хатын кызлары да. Беләсеңме, безнең илдә, бәлки теге гарәп илләрендә, анда бит инде хатын-кыз өйдә генә утыра. Алар эшләмиләр бит инде. Шуңа күрә алар теге нәрсә дип әйтергә инде. Бер нәрсә эшли алмаганга күрә риза булып яшиләрдер дип уйлыйм. Ләкин безнең илдә яшәүче хатынга бу хас нәрсә түгел. Ир-атаны алай яшәтә дә алмый бит фәгыйле. Әгәр дә яшәтә ала икән, менә сиңа бер үй, менә сиңа икенче үй дип яшәтә ала икән, бәлки алай яшәргә риза да булырлар иде. Ләкин минем холкым андый түгел, мин алай яши алмыйм. Миңа бер булсын, берәгәйле булсын, минеке генә булсын. Теге нәрсә дип әйтәләр әле бу чиракта, теге үзе эгоист дип әйтмим мин үземне бит. Менә безнең татар хатын-кызлары шулай булырга тиеш дип уйлыйм инде мин. Хәзер бит инде икенче төрле. Без икенче төрле заманда яшибез. Бәлки элегрәк ул бит инде ашарына булмаган, әти-әнисе җилкәсендә яшәтмәс өчен инде, яшәмәсен өчен кызны берәр байга, теге бабайга кияүгә биргәннәр. Элекеге заманда әле кабул итәргә мөмкин, ләкин хәзерге заманда андый нәрсәне мин күз алдына да китерә алмыйм. Белмим. Яши икән бер хатын белән яшәсә, әле бер хатынны яшәтә алса кеше, афәрин дип кенә әйтер идең. Яшәтә алмыйлар бит алар. Дилбәр, менә син үзең матур да, шибәр дә, һәм сиңа хат та язалардыр, ир-егетләр. Син гаилә корырга ашыкмыйсың икенче тапкыр. Нигә? Беләсеңме, ни өчен дигәндә, менә без аерылышканда ирем белән балага 13 яшь иде. Минем иң курыккан нәрсәм теге, ишетәсең бит инде, үги әтиләре баланы көчләгәннәр, кыз баланы бигрәк тә куркыныч бит инде кыз балага. Шуңа күрә мин
бик нык курыктым аның өчен. Әйтәм, үстерәм, нәрсәгә миңа ир дип уйладым. Хәзер инде теге яшь барган саен аны хәтле мохтаҗлык та юк, тормышны үзең тартып алып барырга өйрәнгәннән соң, әйме, кемнедер тагын үзеңә кабул итү бик авыр дип әйтер идем. Бәлки әле хыянәт тә күңелеңә яра Бәлки салгандыр. ансы да, ләкин менә син әйттең бит, онытыламы дип, әйме, мин аны чынлап та оныттым дип әйтер идем. Ни өчен дигәндә, мин аны кичердем. Менә бүгенге көндә ул миңа, ул бит инде миннән 7 яшькә зур. Ул миңа минем тормышымда ирем түгел, ул минем абыем кебек булгандыр кебек. Бәлки шулай булгандыр да инде. Теге олырак кеше булгач, миңа кияүгә чыкканда 18 яшь иде, 18дә тулмаган. Яшь булган. Әйе, шуңа күрә әйтәм бит, ул миңа абыем кебек булгандыр. Бәлки менә шул сүз дә юк, мин аны начар кеше дип әйтмим. Исән сау булсын, бәхетле булсын, әйбәт кенә яшәсеннәр. Ул инде башка гаилә белән яши. Менә бәлки тагын кешеләре бардыр. Теге кызыксынганым юк. Исән сау гына булсын, иң мөһиме. Дилбәр, әңгәмәбезне йомгаклап, хыянәт кичергән хатын-кызларыбызга үзеңнең киңәшләрең. Үзегезгә шөгыль табыгыз, бетерешмәгез. Теге дөньяның матурлыгын күрергә өйрәнегез, үзегез өчен яшәргә өйрәнегез. Һәм инде теге мөмкинлек килеп чыкса, үзегезнең насыйбыгызны очратсагыз, миңа нәрсәгә инде кеше нәрсә әйтер икән дип уйламагыз. Чынлап та менә бу кеше сезгә туры килә икән, ул очракта кияүгә чыгарга мөмкин. Ярар инде кияүгә чыгарга кирәк инде дигән нәрсә генә булырга тиеш түгел дип саныйм мин. Әйт әле, менә гаилә корганда мәхәббәт белән корырга тиешме? Әллә яхшы кеше бит, бәлки тора-тора ияләшеп китәрмен дип тә кайбер кеше хатын-кыз ризалаша. Миңа калса, иң беренче чиратта мәхәббәт булырга тиеш, ярату булырга тиеш арада. Теге ияләшер менә әле, бу бит инде бай бит, теге акчалы кеше, гаиләләре дә әйбәт дип, алай дип чыгарга ярамый. Менә миңа бик күп туйларда эшләргә туры килә бит инде. Кеше яратып өйләнешәме, әйме? Сизеләме? Әйе, сизелә ул, менә шул кадәрле сизелә. Кайбер туйларда инде менә бер-берсен яраталар, очып кына йөриләр инде. Менә аңлатып биреп булмый аны. Кайбер туйларда утыра инде, кия утыра инде. Аны мәҗбүриләп өйләндерәләр диярсеңме? Кыз утыра инде, нәрсәгә кияүгә чыгам мин дип. Менә сизелә ул. Шуңа күрә ярату булырга тиеш беренче чиратта. Менә шулай. Хыянәтне кичерергәме, әллә авы итмәскәме? Бу сорауны шагыйрә Шәмсия Җиһангировга да бирдем. Шәмсия ханым, сезнең хыянәт кичергәнегез бармы? Минем гомумән яшьлегем, гомерем дип әйтә алмыйм, чөнки гомеремнең инде башлы күзле булган өлешендә мин хыянәт кичердем дип әйтә алмыйм. Иремнең артыннан йөрмәдем, ансаның гөнаһында ул инде гүриясе, авыр туфрагы җиңел булсын, әмма хыянәтне яшь вакытта кичерү бик нык авыр икән. Кичерергә мөмкин дип уйлыйсызмы? Ир белән хатын арасындагы хыянәтне. Монда һәркемнең үз фикере һәм үз кагыйдәсе дияргә кирәк. Мин кичерер идем. Шикләнерлек вакытлар булды. Чөнки бит хатын-кыз ул бичаракаем, ул балага уза. Анда инде җинси мөнәсәбәткә керергә шактый катлаулы, ир кеше ул бит, ир кешене әйтәләр инде, ул менә табигате белән шундый, ул йөргә, йөрүмсәк дип. Миңа теге шикләнеп әйттеләр дә, синең ирең йөрми микән, ул бик чибәр, бик нәйф дип, аннары эштән соңга калып кайтулар, ял көннәр эшкә китүләр, ир кеше шулай бит инде ул. Холкы үзгәрүләр гаиләдә, алар булды. Әмма мин үзем мондый сүз бирдем, сүз куйдым, әйтәм, ярар, мин белдем ди, бардым ди, тоттым ди. Минем килендәшләрем бөтенесе ирләр артыннан йөреп тоттылар. Сугышып беттеләр, кулларын сындырышып бетерделәр, башларын ярып бетерделәр. Кайнаган чәйне кыргыту дисеңме, оклау белән сугу дисеңме. Мин алай йөрмәдем. Мин үзем уйлыйм, әйтәм, ярар, мин тоттым ди. Минем 2 балам бар. Минем үзем ятим үскәч, мин бу балаларны әтисез үстерүне нинди генә җинаят булса да, нинди генә караш булса да күз аңына китерә алмыйм. Минем балаларым әтиле булырга тиеш. Мин кияүгә чыкканда да иремнең әйтәм, әтисе булганга сөендем, минем әтием була дип.
Менә Вагыз мәрхүм инде әти Вагыз исемле. Шуңа күрә мин хыянәтне гаилә хакына, балаларым хакына һәм мин гомумән табигатым буенча бик гафу итүчән кеше, мин ачу сакламыйм гомумән беркемгә дә. Ул шундый рәхәт тә, кайчакта кыен да. Чөнки менә шул синең гафу иткәнеңне, бер ачу да сакламаганыңны беләләр дә, ага, ярый. Кайбер кеше шулай, ага, ярый, ул бер нәрсәгә дә ачуланмый. Әмма мин шулай яшим. Мин гафу итәр идем. Рәхмәт сезгә зур. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез Лилиягә нинди киңәш бирер идегез? Фикерләрегезне комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Мин сезнең белән саулашам, каналыма язылырга онытмагыз, сау булыгыз.